Быйыл Россияда гаилә йылы. Шул уңайдан республикабызда да төрле чаралар үткәрелә. Район авыллар бу эштә аеруча активлык күрсәтә. Әйтик, шушы көннәрдә Саба районында гаилә фестивале узды. Чарада төрле гаиләләр үз осталыкларын күрсәттеләр. Бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре алдагы язмада. Күпереп пешкән ак калач гаиләне бергә җыя. Зал тутырып килгән халык, яңа барлыкка килгән гаиләнең олуг шатлыкларын бүлешкән кунаклар сафында. Без инде кичкенәдән бергә уйнап үскән, бер авылдан. Шулай мәктәптә үк бер-беребезгә күз атып йөргәннән соң, инде армиядан да мин аны көтеп алдым. Һәм шушы гаилә йылында без кавышырга булдык. Ризалык куллар куеп ныгытылды. Алар бүгеннән Садыйковлар гаиләсе, моны раслаучы төп документлары кулларында. Зур юлга аяк басуның олы шатлыкларын бүлешеп, район исеменнән гаилә көнкүрешендә кирәкле булган зур бүләкләр тапшырылды. Тормыш баллы, татлы мизгелләр белән үрелеп барсын дигән изге теләкләр белән яшьләр чәк-чәк кабул итеп алды. Әлбәттә, янәшәдә әти-әниләр булганда гомер итүләре күпкә җиңелрәк. Шуңа да Ания белән Фаяз тәмле күчтәнәш белән әти-әниләрен дә сыйлады. Матур район күләм үткән гаилә бәйрәмнәрендә бүген катнашабыз һәм катнашуның төп сәбәбе без җәмәгатем Илвера белән яши башлаганыбызга 22 ел. Шушы 22 ел дәверендә матур итеп яшәп, матур кызлар, матур уллар үстердек. Район күләмендә билгеләп үткәч, ул безгә бигрәк тә күңелле, бигрәк тә күңелгә ятышлы булды инде. Россиядә гаилә йылы буларак та бигрәк тә истәлекле, күңелгә кереп кала торган көн, аларның кавышулы еллары күңелгә кереп кала торган булды. Без үзебез менә тормыш иптән Фәридә белән 29 ел элек гаилә корып яши башладык. Алга таба яшь гаилә райондагы гаиләләр белән бергә бәйге сафына басты. Бу яшьлек яшьләр үзәгенең гаилә җылысы проекты кысаларында оештырылган беренче бәйгесе. Һәр эшнең үз остасы була дигәндәй, 5 минутта камыр җәеп токмаш кисүдә сыналу. Катнашучылар дәррәү эшкә кереште. Уклаулар кулларда биеп кенә тора, кулларына күз иярми. Бәйге катнашучысы Рәзинә Абдуллина вакытка сыешып, икенче булып эшен төгәлләде. Гаиләбездә токмашны бик яратабыз. Рәсем дә кисәбез, юкасын да кисәбез. Чөнки безнең бик күп төрле. Балаларым да бик ярата, тормыш иптәшем ярата, гаиләм дә ярата. Саба районында төпләнеп калган яшь гаиләләргә юнәлдерелгән күп программалар гамәлдә. Бәйрәм истәлеге итеп һәр гаиләгә агач утыргычлар бүләк ителде. Җырлар бүгенге белән сагындырган, инде кайтмас бала чакны чыраштырды. Алия Галиуллина, Райля Галауина, Разил Нигматов, Татарстан яңалыклары, Саба районы.